Бәйге иң яхшы балалар бакчасы һәм иң яхшы тәрбияче критерийлар буенча бәяләнде. Тәрбиячеләр төрле уеннар, күрсәтмә чыгышлар аша үзләренең һөнәрләрен, эшкәлекләрен, юл йөрү кагыйдәләре буенча балалар белән дәрес фрагменты күрсәттеләр. Яшел ут конкурсы ул мәктәпкәчә яшьтәге балаларга юл иминлеге нигезләрен өйрәтү буенча зур конкурс. Ул балалар бакчалары арасында һәм тәрбиячеләр арасында үткәрелә. Балалар бакчалары bu konkursta бик теләп актив катнашалар. Алар bütün bu ülkәдә эшләгән bütün эшләрен шушы конкурста туплап күрсәтә алалар. Юл йөрү кагыйдәләрен балаларга кече яшьтән өйрәтәләр иде. Бу юнәлештә балалар бакчалары бик актив эшли. Төрле чаралар үткәрәләр. Без дә бу чараларда катнашабыз. Бик күңелле таба балалар белән. Бу балалар үзләрен юлларда бик сак тотсыннар иде. Тәрбиячеләр һәрвакыт замана белән бергә атларга, балалар тәрбияләүдә үзгә алымнар кулланырга тиеш. Юллардагы иминлек мәсьәләсе дә кече яшьтән актуаль булып кала. Юл йөрү кагыйдәләренә багышланган конкурста һәр даим катнашып барабыз. Аның өчен без ел дәвамында бик күп конкурслар, КВНнар, квест уеннар, интеллектуаль уеннар үткәрәбез. Жюри беренче урынны Милешкәй балалар бакчасына бирде. Икенче урында Ләйсән, өченче урында Кояшкай балалар бакчасы. Тәрбиячеләр арасында беренче урынга Ләйсән балалар бакчасыннан Айгөл Юнысова лаек булды. Айгөл конкурсның республика этабында Мөслим данын яклаячак. Икенче урында Күбәләк балалар бакчасыннан Нәфисә Халиуллина, өченче урында Карлыгач балалар бакчасыннан Рәзилә Мунасыйпова. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да истәлекле бүләкләр бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.